Biz endi bu konkursda endi 3-tapır qatnaşabız. Мындай konkursda балалар бакчасына йөргәндә дә катнашкан идек, былтыр да катнаштык. Фырсаттан бер этапны үтәбез инде Алла бирсә дип. Бу алган белем инде киләчәктә бик тә кирәкле булачак. Кунаклар каршы алганда, кунаклар затканда бәйрәмнәрдә шундый өстәлләр әзерләгәндә кирәк булачак. Улар аны түгел безне дә өйрәтергә öğreteceğiz. İsәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле экспертлар, балалар, килгән кунаклар. Сезне үзебезнең балалар бакчабызда күрү безгә бик шат. Менимчә, бу компетенция балалар өчен бик интересный. Тормышта аларга ул бик кирәк, чөнки алар сервировканы, этикетны өйрәнәләр. Тормышта менимчә бу бик кирәк булачак. Бу компетенциядә шушы рольне үтәвем белән мин бик горур, минем үземә дә бик кызык. Яңа кешеләр белән танышасың, яңа эмоциялар. Былтыр безнең 5 бала катнашса, быел конкурсантларыбыз дип әйтик, алар безнең артты, быел 6. Хәтта Актаныш районынан да бер участнигыбыз бар.